Ağırız, hazırlı dostlar. Rafil, hining ola һөйләшәһең ул? Сәнге шул кызырга охшай. Юксы, һинең үҙеңдең тауышың бик матур. Кысыңмы? Улай баска бирде булып алайым әле. Һинең мыйың бар түгелме ул? Рәфил! Уйындың темаһы остойрак, физик һәм техник прогрессларга багышланган. Әйе, безгә авыл балаларына ошондай зур калага килүе үзе бер техник асыштырга тиң. Әйе шул, бында шул хәдәрен Wi-Fi күп, хатта минең Nokia кирпес тутай башланы. Лилия, өйдә телефонда һөйләшеп булмаймыны ул? Исек, тәҙрә төндә шулай интегеп торыпмы? Бында ислам карават астына кереп ятһаң да сит бар. Техник прогресс урында тормай. Бәлки безнең Вася һаман да шул үсүз белә. Һаумыгыз, кәзерле дуслар. Яңа елда ошо күҙләрмен каршы алды. Ярым финалда башлап ебәрәйек инде. Һәм без башлайбыз! Ата-әсәләр дә техник прогресстан калышырга теләмәйдер. Бындай ситуация һәр бер гаиләдә булгандыр. Карайбыз. Улым, кайда мине компьютерда өйрәтәләр? Әйдә ултыр әсәй. Менә кара. Был Одноклассники, Twitter, Өс көн ВКонтакте. үткәс. Ул вакытта был пароль. Улым, торалы зинһар өсөн. Парольымды оныттым. Әйтә инде, әйтә. Менә кара. Менә шулай. Шулай. Бер аҙна үткәс. Әсәй, компьютерда уйнап алайым әле. Бар эшен эштә. Стәрлетамактагы Дружба урамындагы булган хәл карайбыз. Алло, сәлам дуслар. Мен яңа телефон алдым. Монда шул кадәр күп функция икән. Әйе. Дөрес ишеттек. Телефонды бир әле. Бак. Әйттем дә инде күп функция дип. Техник прогресстан кире яктары бар. Хәзер спецназ задание вакытында карайбыз. 415-я база ответьте. 415-я база ответьте. Ты почему нет? First, let me take a selfie. Хәзерге вакытта без шул хәдәрен телефондарга өйрәнгәнбез. Бу хатта авыру күп башына. Бындай авыру безнең Васяга икән. Карайбыз. Олам! Өйдә шундый эштә кит бул. Өйгәшеңдә эшлә, Вася. Юк, әйгәшеңдә эштәмә. Телефонда ултыр. Юк, Вася эшлә Юк, нисек инде шул мөгъҗизәңне калдыра. Олам! Өйдә шундый эштә килә. Олимпиадалар булган хәл карайбыз. Стартка боксле буенча Рәсәй команда әзерләнә. Бына безнең егетләр вакыт буенча беренче килә. Бына уңга борылыш, һулга. Әмма карагыз, алда бу биргән. Безнең егетләр нишләр икән? Кайгы дигән осрашуда карайбыз. Бәгылем минең, йөрәк майым, икенче ситегем минең. Менә күптән әйткем килә инде. Нимәтин?
Балдар хаты балады. Hürmetli jüri ағзалары, әйтеп өтуімізse, ауылдан бір команда бізгіні, һәм финалдағы ауылдан бір команда болған енді. Nihayet yarın final, bizge tikleneu gerek, çünkü avuldan bireu, hem şunu haklar gerek. Bir kalıptan biz kildik, sterlenelebet kurduk, dağın kilirge edir, finalga uzduk gerek. Meseleler hey, kimlikler hey, günleri hey, kalana, tik bir günü avulda. Meseleler hey, kimlikler hey, günleri hey, kalana, tik bir günü avulda. Иңізгі тілектер ма? Адай тұпталышы көбәйін команда. Рахмат.